Әнжеп Фаяз абый, менә сез бит инде Туйка авылының иң актив ветераннары. Бүгенге көндә Туйканың өлкәннәре нинди тормыш белән яши, нинди кызыклы чаралар үткәрәсез? Аны мен шушы ветераннарыбыз тормыш турында сөйләп китегез әле. Безнең ветераннарыбыз инде бик актив. Барыбыз да шул мәдәният йортына йөрибез. Бүгенге көндә безнең җәмгыять юк инде. Хәзер ул таралды. Бөтенебез җыелышып мәдәният йортында нинди генә чаралар үткәрмибез инде без. Узган ел бәрәңге фестиваль үткәрдек. Оннан чәй фестиваль үткәрдек. Оннан безнең авылда төрле милләт кешеләре яши бит инде. Алар белән халыклар дуслыгы фестиваль үткәрдек. Менә быел өлкәннәр көненә карата Сәпей авылына барып, алар белән аралашып кайттык. Аларны үзебезгә кунакка чакырып кайттык. Безнең менә үзебезнең бик актив хуҗабыз бар инде Фаяз. Ул безне кая барсак, кая барырга теләсәк, бөтен җиргә алып бара. Менә шул хуҗабыз дигәннең әйтегез әле, ныен башкарган хезмәтен. Без гел машинага да аптырамыйбыз, ул үзе рольдә йөргәч, үзе баянда уйнагач. Без бөтен Азнакайның бөтен паркларына килеп, бөтенесен күреп, шушылай иренмешебезне йөртеп, шулай яшибез инде без аралашып. Менә узган ел бер сүз булган иде. Азнакайда парклар күп, күрәсебез килә дип. Шуңа быел инде мин әйтәм, барасыбыз киләме? Барабыз йөреп, машиналар таптык. Безнең культура работниклар шул кадәр ярдәмчел, алар безнең һәрберсен күтәреп алалар, аларны күтәреп алалар. Шулай. Әйттек инде, машиналар минем машинага гына сыйып бетмиләр. Алар ике культура работники, ике машина белән калган кешеләрне тиеп, менә без Азнакайдагы бөтен паркларны карап чыктык. Булай иттереп, алар берсе дә аерма-аерма килеп карый. Без бергәләп менә Шәйхетдиндагы яшьләр паркыннан башладык һәм бөтен паркларны карап чыктык. Үзе бер рәхәтләнеп сәяхәт кылу бит инде ул шулай бергә. Менә мин аларга әйттем, әгәр дә телисез икән, музей белән сөйләшәм, әле музейны күргәннәре юк. Бу музейны минем элеккесен күргәнем бар, бусында эшләгәнем бар. Анда безне эшкә иткәннәр ветераннар советыннан. Алып киләм, теләкләр бар аларның. Менә бер сөйләшеп эшләр иткәннән соң әле безнең смотрга бик кат әзерләнәбез. Менә 17 көнне Зональный Балтачта смотр. Шуңа әзерләнеп ятабыз. Менә шулардан соң алып барабыз аларны. Менә 30 көнне бардык бит инде Сәпәйгә, 2 көнне килдек монда концертка. Onun Ничә слой белән бәрәңге торты пешереп алып килгән. Быел кабак торты. Бүген инде менә шу кабакның пюресен эшләп алып килгән. Шул кадәр талантлы кешеләр, уңган хуҗабикәләр яши инде безнең өлкәдә. Өлкәдә кабактан уңган икән быел. Узган елда, быел да яшьләр үзәге үткәрде инде талантлар фестивале. Менә анда узган елда катнаштык. Быел да шакырлар быел. Безнең барыбызда Сездә осталарда уңган. Фәридә без бар әле бөтен уңган. Бөтен якка ул бер фестивальдә башлаганда яшьләр үзәгенә дә килде. Үзәгенә эшләгән әйберләр Хәзер шалтыраталар алар. Баягы кызыбыз бар. Диләрдә аннан соң Минстан фатырды шушатлар самалар ашалды. Бик актив икән таңлыйлар, күргәзмәгә килгәннәр. Узган ел авыл советы мөрәҗәгать 20-нче Сабантуй алдыннан 9 майга авылдагы баганаларны агартып булмасмы дип. Җыелып чыктык. Ветераннар җыелып чыктык та баганаларны агартып чыктык. Менә бит. Менә шул ветераннар советының иң актив апаларын, абыйларын беренче кешене әйтеп китегез, кемнәр алар сезнең шулай? Алар менә Инҗи апа. Ул булмаса анда эш бармас иде инде. Шул бер ялкынланып йөрүче кирәк бит инде. Ялкынланып йөрүче активлар бар инде ул. Менә Зәмзәм апага фәлән нәрсә эшлек дип шалтыратам, ул шундук күтәреп ала. Зөбәр җәт менә без ансамбль январь айында менә шулай йөрдек тә культура
yurtta direktori Reis aytdı. Eýlegiz ýa sizden bir ansambl oýuşturýak dep. Şol ansamblnyň oýuşturdyk hem Zübejat diýen ismi goşdyk edi. Mana şunday ansambllar da bar. Bir endi sepeyge şapyralarynda şu ansambl bilen bar, biz konsertler goýdyk. Bizning solistlarymyz da bar, irat solistlarymyz da bar. Hem ansamblda endi mana şu neler endi opalar. Менә шулай инде Энҗе Покойза siz бик тынгысыз булгаштын, sizde яшьләрдә шулай без инде газетага язып торабыз. Сепей белән Мәнәвез, Туйка яшьләреннән, Ушәли яшьләренең шулай гел аралашып шараларында бергә үткәргәннәрен, димәк, үрнәкне siz бирәсез аларга. Biz şularga ýerip berýbiz. Әгерҗегә бардык. Әгерҗенең авыл советы председателе бик тыңгысыз. Бик тыңгысыз. Сепейнеке. Алар бик рәхмәтләр әйтеп калдылар инде. Шулай инде аларның ярдәм булмаса бик әллә нәрсә акырып булмас ди. Авыл советлары, авыл биләмәләре башлыклары үзләрдә шулай инициативалы булгаштан, аларның авылларында да тормыш шулай җанлы бара. Безнең менә Кабак бәйрәме үткәрдек инде, Кабак фестивале. Авылыбызның иң хөрмәтле кешеләре була бит инде ул. Кемгә нәрсә пешерергә дип бер кешегә бер сүз әйтелмәде, шулай. Нәрсә генә югая. Bütün Kabak'tan yasalgan, Bazimlarda Kabak. Асивакова ландыш узган ел безгә ничә слой белән бәрәңге торты пешереп алып килгән иде. Быел Кабак торты. Ул Кабакның пюресен эшләп алып килгән. Шул кадәр уста, талантлы кешеләр, уңган хуҗабикәләр яши инде безнең Туйкәдә. Туйкәдә Кабакта уңган икән быел, карар бөтенесе зур. Олы Кабаклар. Газизуллина, Дилбәр, Гайфуллина, Зәмзәмия, Зөбәрҗәт, Нажия, безнең барыбызда Фәридә, без бар әле бөтершек кебек. Уңган бүтән якка, ул бер фестивальдан да калды. Ул монда яшьләр үзәгенә дә килде. Үзенең эшләгән әйберләре белән, пешергән әйберләре белән, ясаган әйберләре белән бөтершек кебек бер кызыбыз бар. Hipstan batırıp orçaklar sınırlar yasayı. Şolay mı ne? Şularını da Kurgazma'ya alıp geldi o. Şu kadar motor. Bütün işin taşlap, ulu kişilerden Fəxri Kamal apa, Сәгитова Тәнзилә